хуш, Минзәлә. Синдә кунак булдым бераз гына, үтеп барышлый. Шуңа күрә, нәни шаярылы бу җырымны сиңа багышлыйм. Исән калсын миннән урамнарың, урам баскан карың, бузларың. Бер лейтенант күрсә, акылыннан шаша торган иркә кызларың. Исән калсын, кызыл армеец күрсә, күкрәгенә кысып ырчыгын, мышык-мышык кына елый торган бала жанлы карчык-кырчыгың. Исән калсын шаян малайларың, беләм, алар сугыш уйныйлар. Усалрак этне бу Гитлер дип чыбык белән тотып кыйныйлар. Исән калсын тагын таш мырҗалы, градуслы сыра заводың. Гаеп итмә инде, бераз булды, тулгалады сыра савытым. Исән калсын киноң, театрың, карт артистың данлы шуңкарың. Тик ахрысы хәзер театрны ас уйный каһәр сукканың. Исән калсын клуб дип аталган ягылмаган конюшняларың, зиләйлүккә танго бии торган сырлы-мырлы барышняларың. Беләм, кызлар, сезне куркытмыйдыр ирен өчен буяу юклыгы. Беләм, сезне куркытадыр Минзәләдә кияү кытлыгы. Ярый, дуслар, кызу көннәрдә дә шаяргалап шулай көлешик. Сау булыгыз. Ватан сугышында җиңеп кайтып, исән күрешик.